Valla karga diyen ey asıl kış Kungan jirin kaysı imende Sin başın isen de min imede Onun ismi Yevistagi, familyası yani. Familyası. İcad yurtuna bütünlüğü düzülüp bitken derecede 43 biremlik ruşkunu yazıp bitiriyor ol. Ул менә кешене әле үзен гаепле итеп калдырадыр иде, үлеп киткәнне. Туфан Миннуллин татар халкын үзенең элдермештән әлмәннәре белән бөтен дөньяга тараткан зур шәхесләрнең берсе. Valla karga diyen ey asıl kış Simen başlarına nik kundun Nik kunganını da ay bilmegeç Yaktı dünyalarga nik tudun Nik kunganını da ay bilmegeç Yaktı dünyalarga nik tudun Nik kunganını da ay bilmegeç Yaktı dünyalarga nik tudun Tufan abiyinin bilebіз şulay her vakit söyleşedirik. Men аңа сұрау бердім. Tufan meyden bu eldirmişten elmender nişik uyuңа келді, қоян келді, nişik uylап шығардың мына dedim de Венерады мен де шешмеге суға келген ем дей. Мен шешмеден судан шықтым дей. Ғилми abi келіп тоқтады дей. Ne хәлләрдә Ғилми abi қоя жол тұттың деп әйтәм дей. Менә Tufan Халиулла ауырый икән, Халиулланың хәлен белергә барам әле дип әйтте ди. Хәл шу аннан аерылгачтын ди, карал дип әйтәм ди. Бу Гыйльми абый шактый зур кеше. Халиулла абый бит әле яшь кеше, аның хәлен белергә бара дип уйладым ди. Менә шуннан кирип киттем инде мин анага диде. Ул Гыйльми бабай инде чынлап та ул бик ни картые. Елгыр картые. Сөйләшергә дә Мен әлдә яхшы хәтерлим. Шул Гыйльми бабайның, Әлмәндәр бабайның бакчада балалар өчен ышкылап әйбәт нора таксаларыннан балаган эшләгән малайлар өчен. Малайларга аларның балалар дүртәвие балаларга җыклау өчен. Менә шул Әлмәндәр театрында да шул образлар менә шул гел белән образ. Гыйльми баба бик сөйләшергә шундый мәҗәкчән инде. Siz düzüysüz, ümmet bilen yaşlısınız. Benim ümmetim yok, men Cimiruş'a. Cimirme kim koşasına? Uydu, koşarım benden. Doksan esa Cimir şu ettir, balık bir tanesi bana indi. Sulaylarga turup direnler benden. Esine savur etmişsin mi? Kutma. Kop tügülünde, çok indi bütünde. Bir 150 yıl. Hadi bir savur. Алар бүтүнүсү оптимист кишилер иде. Әтинең инде бик яраткан яшь бабай дип йөртә торган әнисенең абыйсы Гатаулла бабай. Ул гомумән бик оптимист кеше иде. Ул бер прототипларның берсе дип әйтик. Шулай. Китапта уларның ничек яза. Ул Гатаулла бабай инде шушы яшь бабай бер качанда кешенең менә булай гына үлеп китүенә ышанмый иде. Ул менә кешене әле үзен гаепле итеп калдырадыр иде, үлеп киткәнне. Ул вафа үләсе түгел, ул менә кызыл барыш күп ашап кына үлеп китте. Инде без әле кичнәрәк иде, Туфан абый менә шушы яшь бабасына инде шас гел төшеп йөри иде инде уларның җанына. Аның инде менә җәйли ат арбалары эшләгәнен Туфан абый кызыксынып карап тора иде. Әлеге йортта Гатаулла бабай инде ул бик көчле умартачы иде. Аның янына менә Әлдермештәр Әлмәннәрдәге безнең образ ястәгенәй шушы Гатаулла бабага килеп җиргән. Гатаулла баба белән инде алар бергә кортлар караганнар, бик дуслар булганнар. Менә аста күренеп тора данлыклы Антон авылы. Нәкъ шушы авылга инде Әлмәндәр карт үзенең дусты ястәгенәй дәдәгә кунакка килә. Onun ismi bizgere Yevistagi bir tane o. Onun ismi Yevistagi, familyası yani. Familyası. Bir şunca taza babay, bir ekiyatçı babay indi o. Ben şu Yevistagi indi. Ben şu umartaşı bu babay. Umarta tutarı emine üyünde de kırganın bari Antonov kavulunda kamuski kazanğa bırakanda Antonov başkuru uzabit. Başiner. Ben şu hasta bizimle bir tanışıyık. Kim? Ana Gataulла babası tanda tukladı kız bit.
Менә шул Катала баба белән Ясәгин бабай болында каравыл торалар ялар. Кыш көне колхоз печәнен саклыйлар. Bizim iki колхозында янәшә булганнар. Ясәгин бабай белән Катала бабалар кыш көне безгә күрешкәннәр. Кыш төнүзен бер кыш көне. Bu нәрсә соң бу? Аяк. Соң син үз аягыңны үзең кисәсең бит, хайван. Алма. Тот прямо қолың белән. Менә монда кой. И давай әллә. Әйтә шул. Йөрәгемә жарады. Әтигә митингдага гел бәйләнделәр ул элдермештән әлмәндәр мәсьәләсе буенча. Мин әтинең менә шушы әйбергә үзенең әйткән сүзе белән генә җавап бирә алам. Мин бер әсәремдә дә Ходай Тәгаләгә тел тидермим диде ул. Ул чыннан да Ходайны, Алла Тәгаләне телгә алмый, әгәр дә пьесаның текстын игътибар белән укыган кеше булса. Инде ул Азраилләр, әҗәлләр аны инде кем ничек күз алдына китерә, ул аның һәр кешенең үз хакы була, ничек аны менә әтинең үзенең язып калдырганынча ул белә махсус әҗәлне кеше кыяфәтендә сәхнәгә чыгарырга теләгән. Кешеләр әҗәлдән ул хәтле курыкмасыннар, рөкмәсеннәр дип үлемгә инде шундый менә ул кытылгысыз булса да аңа өркеп, куркып карамасыннар дип. Ярый, Аллаһка шөкер, менә тырышабыз яшәргә. Шишмәгә суга киләм. Анда әтиң белән сөйләшеп менә Туфан абыегызның авылыбыз өчен бик күп хезмәте булды инде. Менә бу шишмәне инде Туфан абыеңның хезмәтләре дә бик күп булды монда. Ул ана теге ниләр бит ала юк эшләнмәгән, аларын бөтенләй ул эшләттерде инде. Иләребезгә газлар кертүдә дә аның ярдәме булды. Иләребездә утлар җанугыда, иләребезгә сулар кертү булугыда шул бөтенесе Туфан абыегызның ярдәме белән булды. Менә без Мәрәт хуҗаның данлыклы Шишмә янында басып торабыз. Әлдермештән Әлмәндәр пьесасында Әлмәндәр Йөзембикә белән очрашу сәхнәсе дә ул менә нәкъ шушы урынны күзаллап язган. Шушы урында Йөзембикә киянтә чиләк тотып суга төшә, Әлмәндәр аны басма астында көтеп тора. Бу су бик тәмле, су безнең теге извисе булса да суы бик тәмле, бик шишмә безнең суы тәмле. Тирә-як авыллардан да килеп алалар хәзер. Аны инде менә Рөстәм Закуанга урны җәннәттә булсын, Латфулла Нурисламовичка инде бик зур рәхмәт. Менә бу шишмәләрне, бу рәшәткәләрне рәтләүдә алар бик булышты инде. Менә Марат Гатышка бик зур рәхмәт. Туфанны онытмаган өчен Туфан хөрмәтенә инде бу. Туфанны хөрмәт иткәннәр өчен аларга Алланың рәхмәте ясын. Алла карга дигән әй асыл кыш, имән башларына ник кундың, ник кунганыңны да ай белмәгәч, якты дөньяларга ник тудың, ник кунганыңны да ай белмәгәч, якты дөньяларга ник тудың, ник кунганыңны да ай белмәгәч, якты дөньяларга. Без хәзерге вакытта Туфан абыйның төп нигезендә басып торабыз. Бу нигез 1967 елда Туфан абый ярдәме белән абыйсы Кәбир һәм энесе Ринат тарафыннан салынган йорт. Монда аның әтиен истырды, монда Туфан абый кунакка кайтадыр, шушы йортта ашап, эчеп, сөйләшеп, авыл халкы белән очрашулар оештыралар. Үзенә барадыр, безнең Нәҗибә апаңнар белән кайталар, пилмәннәр пешерәләр, безне кунакка чакыралар, берсесендә бардык, Данияр, Диләрә, Нәҗибә. Нәҗибә апаң әйтә, Туфан сиңа ничә пилмән пешерим дип, миңа 33 ди. Хәзер Данияр әйтә, бабайга 33 булгач, миңа да 33 дип шул көлешеп инде шулай аралашып яшәдек. Бу йорт 2012 елда менә шушындый хәлгә килеп янды. Бу янган йорт инде ул инде торгызыр дип беркем дә ышанмады анага. Менә шушы йортны торгызып, бүгенге хәлдә без инде Латфулла Нурисламович ярдәме белән Рөстәм Закуанов
Рөстәм Галимҗанович ярдәме белән шушы йортны торгызып, менә монда шушы йортта музей ясап, икенчесендә Туфан абыйның 91 елда төзелгән йортында, күчерелеп салынган йортында Туфан абый вакытында ничек булган караватлар, диваннар, ятаклары, барсы да пичләре, мишләре, теш паслары, щеткалар, бөтенесе шырпылар Туфан абыйдан ничек калган барсы да шул хәлдә сакладык, саклый алдык. Монда инде авыл халкының өлеше зур. Безнең бу музеебызга халык бик яратып киләләр. Җәй көннәрендә бигрәк тә менә туристлар күп киләләр безнең музейга, Туган якны районы музеена да, һәм аларны без бер вакытта да бу музейга кертмичә калмыйбыз. Һәр вакытта да алар бик теләп Туфан абыйның безнең әле янәшәдә генә 2 катлы биналда музее бар дигәчтән алар бик рәхәтләнеп киләләр. Һәм халык монда кергәчтән үк менә шул хәтле җанга рәхәт бирә торган музей икән диләр. Һавасы да икенче төрле. Менә ничектер авыл йортына килеп кереп үзенә җәлеп итә торган музей диләр. Чынлап та бу музейны халык бик ярата безнең. Нигез салынганнан соң Туфан абый уйлый, менә бу күпме вакыт эчендә салынып бетер икән. Һәм мин шушы вакыт эчендә ни хәтле әсәрләр иҗат итермен икән дип үз-үзенә бер максат куя. Менә шуннан соң шушы музейга ул вакытта иҗат йорты дип салына башлый инде ул әлбәттә. Шул вакыттан үзенең язылып биткән ручкаларын җыя башлый. Менә шушы музей һәр иҗат йортына бөтенләй төзелеп биткән дәрәҗәдә 43 берәмлек ручканы язып бетерә ул. Борынгы карават бу 19 гасырга карый торган карават. Марсель Хакимович Сәлимҗанов бит антиквариат яратадыр я. Алар әтине дә шул шуңа йоктырды инде ул. Шуңа күрә бездә берничә әйбер бар менә шушындай. Алар Илдар абый белән шундый үзара кызыклы ярышлар, уеннар оештыра торган булганнар. Аларда иң кыска автографка бер вакыт алар башлаганнар. И день скорее алкоголь только и ищет лежащего. Шунда әти язган Илдар мә дип инде. Кыз иң кыска дип инде. Илдар абый тагында кыскарак язган Туфанга. Мин Арчаны Тукайдан, Актанышны Шәймиевтан, Әкам тамагын Туфан Миңнуллиннан башка күз алдына китерә алмыйм. Ни өчен дисәгез, беренчедән Тукай татар халкын туган телле иткән. Минтимер Шәрипович Шәймиев татар халкын яклап, саклап калган. Туфан Миңнуллин татар халкын үзенең әлдермештән әлмәндәре белән бөтен дөньяга тараткан зур шәхесләрнең берсе. Валла карга дигән әй асыл кыш имән башларына ник кундың, ник кунганыңны да ай белмәгәч, якты дөньяларга ник тудың, ник кунганыңны